hürmetli jir süyüşçüler. Яңа гасыр каналында чыгып килүче җырлый әле тапшыру инде 12 елдан артык сәнгатькә, җырга, моңга гашык талантларны барлый. Сез инде шактый гына районнарның үзешчән башкаручылары белән танышып киттегез. Ә бүген бездә кунакта татар эстрадасының легендасы Илһам ага Шакиров, җырчыларыбыз Зөһрә Шәрифуллина, Гөлдәния Хайруллинаны биргән Сарман районыннан килгән талантлар. Әйдәгез конкурсның шартлары белән танышып китик. Катнашучылар 3 төркемгә бүленәләр. Беренче төркем 7 яшьтән 17 яшькә кадәр булган мәктәп укучылары. Икенче төркем күңелләре белән әле һаман яшь булган хөрмәтле ветераннарыбыз. Өченче төркем 30дан 55 һәм 60 яшькә кадәр булган артистлар. Конкурс 2 этапта үтә. Беренче этапта һәр район телевизор караучыларга талантларын тәкъдим итә. Икенче этапта 2 районның иң оста җырчылары кара-каршы җырлашып көч сынашалар. Бу этапта җиңүче район тамашачылар биргән тавыш санына карап билгеләнәчәк. Шулай ук безнең конкурста җырчылар белән бер рәттә һәвәскәр музыкантлар да катнаша ала. Ә безнең җырчыларыбызга һәм музыкантларга бәяне Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, бик күп матур көйләр авторы Мәсгуд ага Имашев бирәчәк. Үзешчән артистларның чыгышын бизәүче инструменталь ансамбль музыкантлары белән танышып китик. Татар көйнең бөтен нечкәлекләрен әйтеп бирүче скрипкачы кызыбыз Динә Закирова. Бәрмә уен коралларында нәкъ безнеңчә моңлы иттереп уйнаучы Николай Кириллов. Баянда Татарстанның атказанган артисты Нәҗип Бәдретдинов. Шулай ук бүген бездә кунакта Сарман районы башкарма комитеты мәдәният бүлеге җитәкчесе Латыйпова Гөлназ Гөлүс кызы. Исәнмесез? Гөлназ ханым, безне дә Сарман районы иҗаты белән таныштырып үтсәгез иде. Җыр моңга сарманлыларны аның кабатланмас матур табигате, сандугач ләремәләре, таулары, чишмәләре рухландырадыр мөгаен. Төбәгебез талантларга искиткеч бой. Районда ел сайын яшь талантларны барлап, эзләп табучы, үстерүче күп төрле конкурслар, фестивальләр үткәрелә. 2012 елда районыбызда Татарстанның халык артисткасы Зөһрә Хәбиев исемендәге һәм РСФСРның атказанган артисты Хайдар Бигичев истәлегенә багышланган Төбәгәрә җыр бәйгесе үткәрелде. Җиңүчеләр юл алып, Россия Республика күләмендәге бәйгеләрдә лауреат дипломат исемнәре алдылар. Президент премияләренә, кыйммәтле бүләкләргә лаек булдылар. Милли моңнарыбызны яңадан кайтару максатыннан башланып киткән татар моңы яшь башкаручылар конкурсында Алина Прокофьева, Розалия Талибуллина, Алсу Хужина чин милли җырлаулары белән тан калдырдылар. Ел сайын муниципаль район башлыгы Нафис Касимович Закиров ярдәме белән сәхнә костюмнары тектерелә, музыкаль җиһазлар алына, үзешчән сәнгатьтә актив катнашучыларның бүләкләре оештырыла. Узган ел Татнефть акционерлык җәмгыяте ярдәме белән Җәлил музыка мәктәбенең яңа бинасы сафка басты. Алга таба да шулай җырлап, сәнгатебезне үстереп яшәсәк иде дигән теләктә калабыз. Гөлназ ханым, сезнең җырчылар төбәгеннән килгәнен инде без аңладык. Ә конкурсыбызга кемнәрне алып килдегез һәм кемнәрдән башлыйбыз бүген бәйгене? Бүген без бирегә өлкән яшьтә булсалар да, һаман җырны юлдаш итеп яшәүче хезмәт һәм сәхнә ветераннарын, талантлы балаларыбызны һәм төрле өлкәдә эшләүче үзәшчәннәребезне алып килдек. Тапшыруны балалардан башлыйбыз. Балалар, сәхнә сезгә рәхим итегез. Şəyinin ayazı günlərində şəğalı işalığa davaşı, döşəmanı yağı oğan
Şapkanı pişen aslarında şirjilege koyula Arap yigit üşüden koyduğu şirkesin nesile Hayemli bola jayının ayalarıyla Mattura bola bulundur karalar Hayemli boladır jaylarının ayalarıyla Mattura bola bulundur karalar Yazıda bula, kızıda bula, kişilerin dumana bula Şeyi gönlünde küngellerge dertli hissi dolgan bula Hayemli bula, şeyinin ayalarıyla Mattura bula, bulundur karalar Hayemli buladır şeylerinin ayalarıyla Mattura bula, bulundur karalar Koca yaylara Şeyinin ayası günlerinde şanalı şalağa davuşu Düşmanı yağı oğan gibi kava pişene bakılsa Hayemli bola şeyinin ayalarıyla Mattura bola bulundur kırılar Hayemli boladır şeylerinin ayalarıyla Mattura bola bulundur kırılar Liana, sen bizga qaysi ovuldan kelding shunday motor? Sarman rayoni Leka avulundan. Bizning konkursimizda Krashning jilari har doim yong'irab tura. Bugun bizga Liana mo'g'arshayli ishitilmagan Tuti qiz jirini boshqarashaq. Liana, siz senga Boyanda Munir G'adiyev. Şitlege yemaşı boydu dayqaş Aşardamla sizden tarafqa Elige tarafqa Asal canlarımның terezesiz Aşıp kuyar ele joratsa Elile joratsa Eygene boya eğelege Şan terezen aşar joratsa Elile joratsa Şoşa göylereze oyudegine Zihniminin betedirege Elile direge Üze bulmasa da oy canımda Kız aldımdan gitmi surete Elile surete Eygene boya eğelege Şan terezen aşar joratsa Elile joratsa Elile joratsa Әлеге балалар Сарман районының сәнгать мәктәбенә йөриләр. Алар анда җир дәресләрендә Расиха ханым Хамидуллина да укыйлар. Расиха ханым, сездә талантлы балалар күпме? Җитәрлек.
Бу балалар барсы да лауреатлар, койсыдыр ки конкурсларда лауреатлар булган укучылар. Розалия Талибуллина менә хәзер сезгә борынгы җырыбыз сәгать шылбырын башкарып китсен әле. Рәхим ит, Розалия. Hasret üçün tuğan iken minim gaziz başkayım. Şidin gel ağır canaşım. Şidin Сарманнан келген яш башкаручылар җырлап үтте. Аларның иҗатларына бәя бирер өчен минем сүзне тапшыруыбызның эксперты Мәсгуд ага Имашевка бирәсем килә. Рәхмәт. Мин хәтерлим, республикада сәнгать мәктәпләрен ачу бер вакытны модага кирип китте. Һәр районда, хәтта зуррак авылларда да сәнгать мәктәпләре ачыла башлады. Менә бүген без шуның нәтиҗәсен урабыз. Сарманнан килгән сәнгать мәктәбендә укучы 3 кыз, өчесе дә менә дигән мәдәниятле иттереп, шын музыкаль иттереп җырларга өйрәнгәннәр. Бик зур рәхмәт Сарман сәнгать мәктәбе укытучыларына. Хәзер сүзне җырсыз яши алмаучы хөрмәтле ветераннарыбызга бирәбез. Рәхим итегез. Kar suları bitti, yar suları öttü, taşlar tegerevi taşkında, minem güne yerek kavuşunu telep, yurga vatay
Tarta uylar haman, tarta sinataban, kayın mine yalgız şakalarda, söylemiş kadisem, gülmüş kayikat, kurvem sile şuşa yaklarda, söylemiş kadisem, gülmüş kayikat, kurvem sile şuşa Марселия ханым, сіз телевизор караучыларны үзегез белән якыннанрак таныштырып китсәгез иде. Мин гомер буе шәфкать туташы булып эшләдем. Үзебезнең хастаханәдә гомер буе инде җырны да юлдаш иттем. Бу минем икенче профессиям дияргә була. Şişmem suqmağından atlayım bilesin mi mina ulğaman yakın birge yürgenler xatirge kileler isemenine qabatlayım Birgenim yürgenler kadirge kileler isemenine qabatlayım Şişmem suarı gülü tınık ulağı karşında oturam tanıp şildirem suağa işitile ol mina senin tavışın bular Şildirem
çağlap şeşek otkanda sağınıp bayıtamı tuğan yoklarıma şomu çağlap şeşek otkanda Yeşilligime kaytam yıllar aşa Tuğaylarga yaktı güllerge Kubelekten kuşup güller kuşup Miner için yeşil urlerge Kubelekten kuşup güller kuşup Miner için yeşil urlerge Bugün iste Üsmer şokta Sularılga şumar oynagan Unutma min seni tuğan yağım Tünü bıyıklı akul buyuların Unutma min seni tuğan yağım Tünü bıyıklı akul buyuların Мәсғут аға, ветерандарыбыз да сынатмадылар. Сіз мұның турында не ойлайсыз? Дұрыс айтасыз, сынатмадылар. Сарман мұңсарлары деп атар еді миналарына. Әрқайсының мұңлы тауышы бар, музыканы тұйымылауы бар, ләкин үзіншәліктері бар, жеңіл жырланмай тұрған, ұзын күйлеріні алғанlar. Ритмик яқтан да, интонацион яқтан да қатлаулы күйлеріні алғанlar. Ләкин не сейініш жеңіп шықтылар. Бик сейініп отырдым Сарманның үлкеннері. Әлбәтте Сарманда балалар жырламыша кім жырласын? Шушынды үлкеннерге қарап. Рахмет сізге үлкеннер. Кімдерні алға таба өткәруіні мен тапшыру ақырында әйтермін. Білгенігізше біздің жырлық әлі конкурсында жыршылар ғына түгіл, хәвәскер музыкантлар да қатнаша. Хәзір менің сәхнені халық музыка ойын құраларында ойнаушыларға бересім келе. Рахим етігіз.
сезне Сарман районының тагын бер хәвәскәр инструменталистлары белән таныштырып үтәсем килә. Бу Рафаэль Гыйләҗев һәм Валентин Кузьмин. Абыйлар, әйтегез әле, сез дуэт булып ничек оешып киттегез? Biz bundan 4 yıl элек Сабан туенда очраштык. Карасам бик матур гына бер бабай миңа таба гармун тотып килә. Мин дә аңа таба борылдым. Килеп күрештек, сөйләшеп киттек, гармуннарны алышып уйнаштык. Менә шуннан бирле без дуслар булып калдык, инде гел аерылыша алмыйбыз бергә. Рафаэль абый, сез нәрсә дип әйтерсез? Ул керәшем мин татар, рәхәтләнеп сәхнә яңратабыз, халкыбызны сөендерәбез, үзебез куанабыз. Рәхим итегез, хәзер дә сәхнәләрне яңгыратып, безнең телевизорда караучыларны шатландырып үтегез. Мәсғут абый, сезнең эш катлауланды, инструменталистларга да бәй бирергә кирәк. Катлауланды дип, музыка инде ул. Аңлап була. Мин бик сукланып утырдым менә бу Арсланов Раил белән Фәрит Винятуллин безнең авыз гармуннарында уйнадылар. Гармуннарына дип әйтеп булмый, төрле авыз уен коралларында уйнадылар. Димәк, егет эзләнүчән, музыканы туя, ярата. Бу инде үзенә бер төрле иҗат җимеше дип атыйм мин. Бик сукланып утырдым. Курайчы җегетебез безнең
бик грамотный, нота белән уйный, композитор әсәрен уйнады. Шуңа күрә инде өлкән ике баянчыбыз безнең бик матур татар көйләрен уйнап күңелебезне күтәреп куйдылар. Менә кайсылары үтеп китәрләр инде, бераздан әйтермен. Хәзер минем сәхнәне урта буын вәкилләренә бирәсем килә. Рәхим итегез. Taşılap gittim, nişeki yalğız itim, seni boyuna da üskeni dallarını. Kala şişmelerde, bilmem nişilerge de, taşlap gide olmamalarını. Gitsem tuğanı yoktan, çite bəxit tapmam, yaşarımın geli canlı tilgeler. Zırlayım tuğanı yakıda, zırlayım sözünün hakta, payınlarım bilen bir geler. Zırlayım tuğanı yakıda, zırlayım sözünün hakta, payınlarım bilen bir geler. Жырлашырlar иди, таллар миңа туган диярлек. Әгәр китсәм алар, янкиләр таллар, китәчәкләр миңа иярек. Китсәм туган яктан, читә бәхет тапмам, яшәремне гел җанны телгәләп. Жырлыйм туган якта, жырлыйм сезнең хакта, кайыннарым белән бергәләп. Жырлыйм туган якта, жырлыйм сезнең хакта, кайыннарым белән бергәләп. Бүскәне шушы җирнең мин бер кышы, китәргә дип канат кагынмам. Кайгы шатлыкларым, шатлык сагышларым, җибәрмәсләр туган ягымнан. Китсәм туган яктан, читтә бәхет тапмам, яшәрмен гел җанны телгәләп. Жырлыйм туган якта, жырлыйм сезнең хакта, кайыннарым белән бергәләп. Китсәм туган якта,